Жамағат мен амында батыл иғлан еттілер бит әле. Пісилер сен ясаған әйберге кірмейешеклер де, хәтта бұрылып та қарамайешеклар дейділер бит әле. Пирәгемә катангин ясадылар чистый. Мындай әйберге төзеп булмай җәмәгать, ма һич шиксез җавап бирергә кирәк. Мен бит инде кемгә әйтмешли, мәктәп бетергән кеше, шуңа күрә ма җитди килергә булдым әле. Кыскача гына аңлатып китсәң, авылда песилер бар. Алар зур абзарда яши һәм ул абзарда бүтән бер нинди алымал юк, шуңа күрә анда салкын. Зур абзарда туып катып ятып үлгәнче, нинди дә булса бәләки генә булса да оя ясарга дигән карар кылдык. Уйладым, тагын бер тапкыр уйлаганнан соң тагын бер тапкыр уйладым да шундый фикергә килдем. Җылылыкны иң яхшы саклый торган әйбер ул әлегә пинаплекс. Ул үзенең формасын тота, ул ныклы, ул чыдам, анардан әйберләр ясап була, аларны бер-берсе белән тоташтырып була, ябыштырып була, хәтта беркетеп борып та була. Пинаплексны куллану күпкә кулайрак, яхшырак, уңайлырак, хәтта чыгымсызрактыр да бәлки. Шуның өстәвенә ул пинаплекс листлары миндә әле һаман бар. Әйткәнемчә, бу мәсьәләгә бик җитди килдем. Ачтым программа, тиз генә монда проектлап, тетмәләп чыктым. Хәр күрсәтәм. Менә шундыйрак, матур гына, тәти генә, миниатюр гына бер үй ясап куйдым әле мин монда. Без ие ябылган бүлмә эчендә торачак, ләкин шулай да җылылык турыдан-туры чыгып ичмасын өчен, җилләр кирмәсен өчен менә монда шундый бәләкәй генә булса да шлюз ясап куярга булдым. Башта моннан керәсең, менә монда S хәрефе кебек борылып, елан кебек менә монда башыңны тыгып, төп бүлмәгә кирип утырасың. Монда план буенча нинди дә булса йомшаграк әйбер җыю. Һәм инде менә монда бер аяк шулай вентиляцион канал ясарга кирәк булачак. Песиләргә дә һава кирәктер дип уйлыйм инде мин. Проект әзер, түтекәйң тора. Хәзер менә монардан, менә моның натурасын ясарга гына калды җәмәгать. Иң җиңеле. Башлыйк. Бу башта күрсәткәне кебек булмады инде, дөресен әйткәндә, бераз үзгәрттем. Менә бу диварларын төбе өстеннән кырыйга күчердем һәм эчендәге мәйданы зурайды. Монда да күрсәтеп китим әле аермаларын. Бу ал арт һәм ян диварлары кырыйга күчте, төбеннән төште һәм мәйдан зурайды. Инде менә бу бүлмә аергычны да шулай ук нәзигрәген, таррагын куям. Булды бугай бу. Әзер. Төп бүлмәсенең размерлары 55-кә 40, исәп буенча 3,5 песисәячәк. 3-се керәчәк, 4-нчесенең яртысы менә монда, яртысы монда булачак. Алай дисәң, минем кебек ябык, зифавыйлы булса, 4-әүдә сыярга мөмкин. Монда да боргаланып кергән вакытта песиләр нормальны үтәрләр, аркалары сынмас дип уйлыйм. Так. Аудит, юк, мяудит узды. Бу пишет сугуы. Сыйфатлык билгесе. Сәммесез. Хәлләрегез ничек? Үз урынына литой кебек киреп утырды инде бу. Ошып кирде мин сиңа әйтим. Хәзер мондагы песи халкы бу куышлыктан мәгәрәдән монда кирме юкмы икән карыйсы була инде. Миңа дисәләр шундук монда киреп утырырга әле ашыкмаслар. Шулай да кыланып карыйк әле. Ашамлык белән булса да алдап, йылдап, шунда кырыена китереп куеп, бәлки кирерләр. Әле рәхәтлеген аңласалар чыкмаячаклар да. Мин шулай дип уйлыйм. Видеога төшерергә өлгерми калдым. Монда кергәндә ике песи атылып чыкты, күзләрен тындырып. Ну бу сез генә инде видеоң булмагачтан, кем әйтмешли, нету тела, нету дела. Эх, сез подставщиклар, карашып кына ятасыз. Монда кирип күрсәтмәдегез. Таки күрсәтеп булмады инде җәмәгать. Сүземә, намусыма ышансагыз гына инде. Ярты сәгать көттем, таки кире кирмәделәр. Әйткәнемчә, моңынча 2 подставной песи кирип, мин килгәч чыгып ишканнар. Телефонны чыгарырга да өлгермәдем. Инде чыгып тайдылар. Менә бу йолдыз кирип байыганчы китергә кирәк, көтәргә вакыт юк. Шуңа карамаса, мин җиңелдем дип санамыйм. Чөнки песиләр кирделәр. Кирип тә карамыйлар, билеп тә карамыйлар дигәннәре дөрескә чыкмады. Шарларына тутырып салдым, сулары бар, яп-яңа иләре басып тора. Мөгаен мин китүгә монда барысы да тынычлангач, булар әкрен генә шапыртын гына менә монда кирип утырачаклар. Кузгалыйк.